тамашашылар, телевизор қараушылар, жюри ағзалары, командалар, қайырлы кеш! Біз бүгін мұнда Татар КВН лигасының ширек финалын өткерәбіз. Исәннәрмісіз тағын бір тапқыр. Татар халқы бұрынғыдан алып, бейіп, жырлап, шойартып яшәгән. Жәмәғәт, біз мұнда бейібізді, жырлыбызды, шояртабызды. Әйдә, біздің білән шоярт! Ширек финал шулай ук зур фестиваль сыман 3 өліштен тұрашақ. Һәм инде сезнең алдыгызда сәхнәдә беренче өлеш катнашучылары. Әйдәгез алар белән танышып китик. Беренче команданың исеме Шок, гаҗәпләнү. Бузга угырга дип кергән идек. Оның урынына КВН уйный башладык диләр. Башкортстан, Сибай шәһәре, Әстәгъфирулла командасы. Рус кызлары булуга карамастан, татар КВНда катнашырга булганнар. Аларга әйдә шоярт бик ошаган да дәвам итәргә булганнар. Чистая районы авыл кызлары. Алар авылдагы хәлләрне кабартып шоярырга килделәр. Зәй районы авыл кабартмалары. Киләсе команда озак уйлап торгач, бу ширдән генә бум дигән исем уйлап чыгарганнар. 4 ел уйнагач кына бум без уңган малай икәнен аңладылар. Алабуга, бум! Жюри ағзалары күрсәтегез, өзігіздің смайликларны, біздің елмая тұрған смайлик бар, Моңсу смайлик. Кімді олар елмая тұрған смайликлар ең көбі бола, шулар ярым финалға уза. Һәр бір ойыннан 2 команда, һәр бір ойында 2 конкурс, сәлемләу һәм импровизация. Һәм кімнәр мұны хәл итәсің? Әйдәгіз жюри ағзалары белән танышып китик. Татар КВН лигасына нигез салган. Безнең символыбыз Фәридә Якуповна. Мин яратам сине, мин юксынам сиңа. Бу минем чын хисләрем. Илнас сиңа карата. Илнас Софиуллин. Киләсе жюри әгъзасын без инде әллә качан беләбез. Ул диджей да булды, видеограф, алып баручы, көтүче, савучы да. Хәзерге вакытта Татар радиосының баш мөхәррире Айваз Садыров. Күндә бәйрәм, күндә туй, нишлисең инде шундый фамилия булгач. Булат Байрамов, алкышлар. Киләсе жюри әгъзасы бүтән күлдергән кешеләрне җыйсаң, тагын бер Татарстан Республикасын җыеп булыр иде. Шаян журналы мөхәррире Алмаз Хәмзин. Хөрмәтле жюри әгъзалары, менә бүгенге командаларга нәрсә әйтергә телисез? Фәридә Якуповна, әйдәгез, сездән башлыйк. Фәридә Якуповна, каршы алабыз. Хәерле кич, кадерле тамашачылар, командалар. Сезне бүген сәламлыйм һәм инде һәрбер уен безнең өчен зур бәйрәм, үзенчәлекле бәйрәм. Сезгә уңышлар телим. Шәп иттереп уйнагыз. Дәртләнеп уйнагыз. Сезгә күп уңышлар. Рәхмәт бик зур. Ярый. Жюри әгъзалары әзер.
Тамашашы, сіз әзірме? Һәм инде традиция буенча командалар біз булдырабыз. Хәзер безнең сәламләү конкурсы. Ләкин без моны котлауландырдык. Командалар видеореклама күрсәтергә тиеш. Ул аларның районына, төбәгенә яки аларда эшләнә торган продуктка багышлана. Менә шундый видеодан без сәламләү конкурсын башлыйбыз. Анарысы инде традицион сәламләү конкурсы. Команда, безнең беренче команда әзерләнгән вакытта мин оештыручылар турында әйтеп китәм. Татар КВН лигасының оештыручылары, Татарстан Республикасының Яшьләр эшләре министрлыгы, Татарстан Республикасының Мәдәният министрлыгы, Бөтен дөнья татар яшьләре форумы, Татарстан Республикасының ШТК оешмасы һәм Татар Продакшн иҗат берләшмәсе. Башлап җибәрәбез. Беренче булып сәхнәгә Башкортстан Республикасы, Сибай шәһәре, Әстәгъфирулла КВН командасы каршы алабыз. Егетләр, сәлам. Сәлам. Бу уеннан нәрсә көтәсез? Biz bu oyundan мощный oyun көтәбез. Мощный. Сезнең командасынан мощныймы? Кемгә рәхмәтләрегезне белдерәсез? Biz рәхмәтләребезне Башкорт дәүләт университетының филиалына yetkirib килә. Һәм безнең итәкчебезгә Мухаммедянов Марсайга зур рәхмәт әйтәбез. Зур рәхмәт шундый команданы җибәргәнегез өчен. Егетләр, әйдәгез, уңышлар, кыздырыгыз сәхнәне. Китте! Башкортстан, бейек каялар йере. Безнең каяларга карап кына Нью-Йоркта небоскрептар төзей башлагандар. Безнең әбидәргә карап кына бронежилет уйлап сыгаргандар. Тик башкорттар гына эш арасында тәмәке тартмай, курай тарта. Тик башкорт балалары гына бахилы түгел, муксай кияләр. Тик Башкортстан елгалары гына агалар да обана дип борылып китәләр. Тик Башкортстан йорттары гына нигеденнән алып көрі шаһына тиклем таштан эшләнә. Тик башкорт егетләре генә Казанга килер алдыннан туган yerine хукланып, хушлашып торалар. Без Казанга барабыз дигәндә, ректорыбыз безгә Астагъфирулла дине. Шулай итеп каршы алыгыз. Сәхнәлә Астагъфирулла КВН командаһы. Егеттер, башкорттар тиһәләр дә безнең командала татар егеттәре бар тийләр. Денис, барсыгып кит. Юк, сукмай. Барсык. Юк. Ярый, ода калып тормаек, башлыйк. Һезнең алдыгыда Башкортстандан Астагъфирулла КВН командаһы. Duiken, chanten, maar ik ken je amper. Beide, handje, ik geef jou een handje. Jij bent lekker als mandje. Сәлам! Әйдәгез иң башта үз менән таныштырып үтәйек. Был Денис бик нык чувствительный егет. Моны шулай итеп дип бесәй сакыра башлаган туалеткә сыгыла китә. Был Арсын эргән үткән бер юбканы игътибарга калдырмай, чөнки ул общакта вахтер булып эшләй. Бу Мирза, ул барысынан да риза. В смысле риза? Мирза, китек мине күлмәкте үтекләйң әле. Әйдә. Күтүгез әле. В смысле риза? Һәм ошо сыгышыбызды кунакка келгән абыйыма башлап киткән. Әйдә, коюгыз, башлыйбыз. Мин анау егеттің гомерин боздым, анау егеттің гомерин боздым, анау егеттің гомерин боздым. Тура бирсә, сезнең дә гомергезне бозам. Син кем?
Никах. Һәрбер баланың атаның ошындай хәлдә күргәне бар. Атай, бәлки гироскутердан төшерһең? Ай. Ике эсергә ярткан дус егет аяк туйга эләккәндәр. Беләңме, Денис? Бұл ғұмырда мен бик нык хаталандым. Менің ең зор хатам аяқ тойға келу. Компот. Қарали, аяқ күйінсе бейіп ерейдер. Улай да була икән. Бәлки без дә эсеүҙе ташларбыз. Кит! Аллахтан тейін. Құдайдың амин тигәніне тура келіп қоймағын. Парфюм. Духи, духи. Егіттер қарағыз, сіз қыздарғызды матурым, хылуым, бәғірім те алып берегіз өт. Мен өзімдекен мендер те алып өртім. Мендер? Ул йомшак хүзде инде. Сіз біләгіз ме? Мендер тауық үйінен ішенгенін. Егеттер, ана онда неме тип язылган ул? Қайда? Ана анда. Қайда? Қарал. Башыңды бәрмәте жазылған. Кел. Яра, егіттер болғандар. Әйдегіз бізге Башқұртстандан Татарстанға келгіз бізге тырышырға керек. Кәм бізге бұл ойында еңір керек. Хинеме, Саутилаевтан тренеріма қайтып қойды. Шулайтып ихтибар үшін зор рахмат. Тедің алдыда болды Ыстағафирла КВН команда. Ыстағафирла, қытықламақты күлдірәбіз. Астағфирулла, Башқұртстан! Бүтін иқтибар біздің жюри ағзаларына бұл шығышты нешік бәялейсіз? Енді смайликлар, елмай атырған, барысы да елмай атырған смайликлар! Құтлыйбыз сізді егітлер, бірер сөз, жюри ағзалары ұшады ма? Нәрсе айтырсыз? Илнас Софиулин. Сәлем сізге де Татарстаннан. Сәлемләребезне жеткірігіз. Егетлер тынышлана көрмәгіз. Фестивальны менә бу шығышны ашып жибәру авыр дирәр, ләкин барыбызда смайлик қойдық. Ни өчен? Чөнки сезне әлегә шагыштырып булмый. Бер кем белән дә. Шуңа күрә не расслабляйте. Яхшы гына, матур гына уйнагыз алга таба. Рәхмәт. Илнас, мында басып сөйләргә мәҗбүри түгел. Утырып да сөйли аласың. Ярый, рәхмәт. Ярый. Егетләр, бик шәп алкышлар. Башкортстан Степай шәһәре. Сау булыгыз. Рәхмәт егетләр. Егетләрне карадык. Хәзер инде кызларга күчәбез. Чистай шәһәреннән килделәр авыл кызлары, каршы алабыз. Сәлам кызлар. Сәлем. Бу уеннан нәрсә көтәсез? Яңа хисләр, яңа дуслар, җиңү көтәбез. Бик матур иттереп татарча сөйләшергә өйрәнгәнсез кызлар. Рәхмәтләрегезне кемгә белдерәсез? Чистай шәһәренең яшьләр үзәгенә һәм мәктәп директоры Анна Юрьевнага рәхмәт әйтәбез. Бик зур рәхмәт, рәхмәт сезгә. Әйдәгез, йөгерәбез. Киттек. Авыл кызлары продакшн тәкъдим итә. Шәй янына берәр тәмле әйбер булса, яхшы булыр иде. Ну ярар инде. Ә син миңгерәү акчага кед алдың. Васька тәмле әйберләр әзерләргә китте. Чистайда кондитер фабрикасы бар иде.
Чистайда икмек заводы бар. Ипти. Шистайда bütün заводлар ябылды, тик Ешел өзен süt комбинаты гына эшли. Халал! İstemesiz dostlar, Beşistay'dan avval kızları. Sizni alda şıpşın tatarlar. Natasha, Vika, hem min, Angela. Biz 4 ay boyu tatar tilini öğrendik. Ничек булдыра алдык, шулай өйрәттек. Менә Наташа сүзле kaldı. Әйе, чайник яхшы тора. Мин татар егете таптым. Кайдан? Оразада белеш тотып барайдым, миңа ерде. Да, а я 4 месяца свинину не ем. Не өчен? По выходным. Все ради Эйды Шаяр, все ради него ради. Ярар кызлар, ничек ял итегез? Нинди яңалыклар бар? Урманда, алында, чәчәкләр арасында. Нәрсә? Көтү көтем. Ну надоели. Элеле. Мне с вами не интересно, я вас не понимаю. Вика, булды, бассали. Вот что ты сейчас сказал? Вообще ничего не поняла. И вообще, ты чем мной командуешь? Чөнки мин лидер. Эйе, лидер. Такси, лидер, да, шли. Мы слышали, у нас жюри новенький. Время посвящения. Ильназ, эйе, эйдегес. Что делаешь? У него же жена, ребенок. Эйтем, жилкесі капкан. Ильназ, саңғы тапқы гитарада қайшыны надагыз? Ол саңғы тапқыр еді. Оршолығыз. Юниорлар арасында армрестлинг бойынша бүтін Россия чемпионы Анжела Ярошова. Сәлем. Хәлләрен ничек? Минем дә әйбәт, рәхмәт. Нәрсә? Кызларга җенегәнегез булдымы? Я напоминаю, он женат. Демек бар. Юниорлар арасында армрестлинг бойынша Сезнең кулыгыз тиреләдеме? Анжела Ярошова. Зачем тебе это надо? У тебя только начинается творческий путь. Ему уже 34. Тогда порви его, Анжела, давай! Илназ, адресыгызны языгыз. Миңа түгел. Врачка кирәк булыр. Захотите уйти, моргните. Тукта. Ул жөнелсә, без де жөнеләбез. Илназ Сафиуллин җиңде! Килә серләреңне яктыртасым сыры күзләреңне шашып бер назлыйсым килә. Анжела, ты понимаешь, что ты проиграла? Ты никогда не проигрывала. Мин монда җиңелдем, монда җиңәрешең. Мы что, новый танец учим, что ли? Я готова?
Başlandı. Rəhmət dostlar, sizden bilen Avval Kızları komandasıydı. Şestay rayonu Avul Kızları komandası. Yarı jüri a'zalari nindi smaylik qo'yasiz qizlarga? Albatta. Ilnaz, sening smayliging eng yilmaya turgan smaylik. Edagiz bir necha so'z qizlarga. Kim aytadi? Aha, Bulat Bayramov, qarshi olamiz. Kızlar, malatsi, aferin. Malatsi deb aytdim men sana, aferin deb aytdim alarga. Sen anlamıysın bey tatarça. Özümden iş kızım ösüp kile. Nişik men sizge başka türlü smaylik koyayım. Her barcha kızның özünün amplуасы бар. Менә шул тоткан, дөресәге алган курсыгызга тугры калыгыз. Яме маласы барса яхшы сезне. Яхшы. Рахмат бек зор. По-русски тебе переведут, ладно? Ладнымы? Birinci tapkar kurem Rus kızları tatarşa seyirciler. Bişlik mana smaylik yılmayıp durgan smaylik koymışa nişek yüreğin işler. Tağam bir tapkar koytarım. Rəhmət. Bek zor rahmat qizlar. Aferin. Sahne ortuna uzatabız sizni. Rahmat bek zor. Davam etamiz. Tağın bir komanda. Zey rayonundan keldiler alar. Qarşı olabız. Avul qabartmalari. Esenmisiz? Esenmisiz. Bu şirik finalga hazırmı? Нәрсе көтөсүз? Elbette biz bu şirik finaldan indi. Ümitsiz şaytanına жеңүүгө ümit etip keldik. Hem şuşu proyektga bizni жиберген için özübüzning rayon başlığı Karimov Razif Galiyevichga, boshqarma komitet yetakchisi Hafizov Ilnar Fanilovichga, Zey Medeniyet idarasi yetakchisi Revina Svetlana Yurievnaga şın көңілден özübüzning rahmatimizni yollaymiz. Elbette жеңip qaytabız. Rayondanın düşürmeymiz. Зур рахмат sizge. Edegiz kızdırığız sahneni. Avul qabartmalari qarşı olabız. Esenmisiz, hürmetli dostlar. Joylabırak oturağız, men sizge Zey rayonu turunda söyleyeyim. Zey rayonu Tatarstanda zorluğu boyunca 10. orunda turuşu administratif birimlik. Rayonның meydanı 1900 kvadrat metr. Rayonның ekonomikası sanağı hem avul xo'jaligi yetishtiruvchanligine negizlangan. Avul xo'jaligi tirikchilikda it hem süt yetishtiruv, ekinchilikda budoy, orpa, qora budoy igu yo'nalishlarini olib bora. Bizde İdil boyundagi eng zo'r elevator, avtoagregat zavodi hem Zey graysi kibek uyushmalar ishlaydi. Mana shundaylardan ol bizning Zey rayoni. Nedir jetmey kibek? Şeker. Mana hozir aybat. Tatar kızı sana okey. Kızlar bana Allah'ın orma işte uralar. Barısında milyarlar. Kaban kona ot kulağımız. Hi people. Hey! Telegram. Nerse söylüyorsun sen? Nerede bileyim şunu söyleyeyim. Hürmetli dostlar, sizin karşınızda Zey rayonunun en zamança abileri. Uzgan oyunda Ayvaz Sadırov zamançalık jitmi degan edi. Biz onu düzelttik. Esenmisiz kızlar? Ya nişik sizge bizning yangi zvanok? Zamancha so'zlar o'rganuv darsin davom etamiz. Abi. Meni qaytarg'iz ali. Ani garangalarga qaytarsin degan niya. To'xtali, ni fludi, Ramila. Shulay etib
Шулай итеп, үйгә эшне кабатлап алабыз. Миңнегөл, рәхим ит. Мин бүген үгезне көтүгә куймадым. Бакча башына бәйләдем. Ята, пешән ашат, чилит итеп. Әйбәт, әйбәт. Ә хәзер Рузилә. Кеше бәрәңге алырга бүтін туганнар кайтты. Изи. Ай, молодец. Ә хәзер әйдәгез бөтенебез бергә. Изи. Шәп, әйбәт, әйбәт. Рамилә, сине тыңлыйк. Біз бабай белән бәрәңгене икебез генә алдык. Бабайның аягызда факапил, ята хәзер верандада чилит итеп. Бу бит инде бәрәңге алу түгел, трабл. Лайк! Фикрет Рафикович, нәрсә булды сезгә? Сарян, кызлар, сарян. Сіз укытучыгызны да уздырып җибәрдегез. Молодцы. Шуның белән дәресебез тәмам. Come on. Зей. Давай, давай. Everybody. Come on. Фикрет, біз әзір. Аллаға шүкір, алайса, әлләр инде тузға язмаған уйнап, хәлләр бетте. Шулай итеп, озын җәйге каникулдан соң балалар шәһәргә таралыштылар. Һәм авыл әбиләре бәхетләренә ышанмыйча, күз яшьләрен тыя алмыйча, беренче тапкыр капка төбенә җыелдылар. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. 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 Кызлар, нинди бәйрәм икәнен беләсез? Оныклар Казанга китте. Яңа тормыш башлана! Yes! Җәй буена мин беренче тапкыр бүген өстәл артына утырып ашадым. Моңарчы? Җәй буе өйдә 6 бозау ашатам. Чыгып малларны карыйм. Шул малларга чигендер тураганда чигендер капкалап йөрдем инде. Бердә ябыкмагансың әле. Соң ул бит шикәр чигендере. Минем онык җәй буе бизнес белән шөгыльләнде. Нинди? Днепрда кешеләрне йөртте. Янды кысматай. Йөрдем мин аның белән. Начар йөри. Төшкәндә куйдым, конечно, бер йолдыз маңгаена. Рамилә, карале, синең онук минем внучка белән йөри икән. Йөрмәс, мин аңа йөрмә дидем. Нәселләре дә бик әйбәт түгел, кушаматлары да куян, йөрмә дидем. Дөрес, дөрес. Нәрсә? Син үзеңнең куян нәселеннән икәнен оныттыңмы әле? Нинди куян булыйм мин сиңа? Пенсия. Пенсия. Буларны башкача туктатып булмас. Хөрмәтле дуслар, сезнең каршыгызда авыл кабартмалары. Хөрмәтле жюри, күргәнегезчә, без әбиләр, белгәнегезчә, әбиләрнең урыны түрдә. Монсы нәрсәне аңлата? Ярын финал кесәдә. Авыл кабартмалары Зей районы каршы алыгы салкышлар белән. Так. Жюри әгъзалары. Кадерле әбиләр, гафу итегез, Гранд Чикалар. Бу юлы зашквар булдырмыйча, сез хайпның югары нуктасына җиттегез, шуңа күрә сезгә бу юлы бардык, мин Исмаиликның да елмайганын гына куя алам. Булдырасыз, алга таба да шулай дәвам итегез. Барысы да елмая торган смайликлар. Бик шәп, бик шәп.
Котлыйбыз сезне, котлыйбыз. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт бик зур. Biz davam etamiz. Bizning мәгълүмати партнерлар Татар радиосы. Яхшы кайф бездән башлана. 105 FM дулкыннарында Уян Татар, хәерле иртә Австралия. Менә мондый кич хотлайн һәм башка тикә тапшыруларны Татар радиосында тыңлагыз. Һәм инде безнең мәгълүмати партнер tatarinform.ru. Davam etəbiz. Tağın bir komanda qaldı. Oyunda əlbəttə Alabuğa şəhəri Boom KVN komandası qarşı alabız. Boom KVN komandası bizning zor festivalda qatnaşmadılar. Lekin alar Müslimgə kildiler. Biz anda jeygi festival ötkərgən edik. Һәм алар Шалқам премиясын алып, турдан-туры şirik finalga eləkdilər. Сәлам егетләр. Сәлам. Bu şirik finaldan нәрсә көтәсез? Ширек финалдан менә уен биткәч, тамашачының күтәренке югары кайф белән залдан чыгып китүен телибез. Бик яхшы. Рәхмәтләрегезне кемгә белдерәсез? Рәхмәтләребезне Алабуга шәһәренә һәм барс яшьләр үзәгенә җиткерәсебез килә иде. Әфәрин егетләр, ядегез кыздырыгыз сәхнәне алга. Алабуга каршы алыгыз. Boom KVN командасы. Алабуга Татарстанның иң күркәм һәм тарихи шәһәрләренең берсе. Кайчандыр монда Иван Иванович Шишкин үз сурәтләрен ясаган. Да, әлеге рәсемнәрне ясаганда ул Алабугага арты белән торгандыр мөгаен. Алабуга. Шулай ук армиягә хезмәткә киткән беренче хатын-кыз Надежда Дурова да нәкъ Алабугадан булган. Ул бит нинди шәһәр булырга тиеш, әгәр аннан хатын-кыз хәтта армиягә китеп югалырга риза икән. Алабуга. Һәм безнең Гүбәдия бәлеше өстендәге кура җиләгебез Алабуганы Россиябезнең кара алтыны нефть башкаласы диләр. Беренчедән кара алтын түгел, ак. Икенчедән нефть түгел, майонез. Алабуга. Нәрсә җитештереләсең Алабугада дип сорарсыз сез. Ул да булса яхшы сыйфатлы, коты һәм чиста яңгырый торган рупор. Алабуга. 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 Бозанда бүген бәйрәм, барысы булыр хәйран. Тамашачы шәбәклә, кулларыңны жәлләмә. Сөйләмибез без Чистушка, Казан халкы турбо пушка. Сәлам барыгызга да сәлам. Хәерле кич дуслар, ниһаят Алабуга Татар лигасында. Блаблакар сервисын барыгыз да беләме? Беләме? Менә без бүген Казанга килгәндә бер жюри әгъзасын утыртып алып килдек. Сен моның белән нәрсә әйтәсең килә? Алмаз Хамзин хәзер безгә 350 сум должен. Так, Айнур, син нигә шунда кайфсыз басып торасың? Менә кичә бер кыз белән танышкан идем. Ул миңа өенә кайтып җиткәч шалтыратырмын дигән. Ничек? Шалтыраттымысың? Юк шул, ул балташка җәяү кайта ахрысы. Менә шундый ул Boom командасы башлыйбыз, дуслар. Сәмсез дуслар. Привет, урыслар. Ярый, чыгышыбызны башлап җибәрик. Авылдан килгән егетне аны кайда гына булса да тануу бик җиңел. Күз алдыгызга китерегез, шәһәр концертында булган хәл. Дуслар, хәзер душта булган барыгызга да таныш хәлне карап китик. Кемсең син, ә? Шторка. Дуслар, менә кичә генә катафалкта йөргән. Шул хәтле шәп машина икән, малай, менә сразу күренеп тора, кешеләр өчен ясаганнар. Дуслар, хәзер күз алдыгызга китерегез, балалар бакчасында булган хәл. Дилер, аша. Юк,
Юк, ашамыйм. Дилер, оша дейм. Ашамыйм, юк. Дилер, оша. Юк, ашамыйм. Эх, bu условка булмаса инде, а? Эх, условка булмаса инде. Достар, көз алдына ғана кетерек, мына рэпер Альберт Нурминский урамдағы кішілерден оқша қыса башлаған. Қайшанда болса, барсы бітті шақым. Ой, мейнді тут, жырламағына только, жырламағына. Достар, менің ауылдағы сиырның көзіне оқ түшкеш, мен аңа LJ дейіп қошамат қошарға болды. Қазір біздің келесі миниатюраны қарап кетеміз. Улым, ошарға. Ізлейм, әнем, ізлейм. Достар, қазіргі күнде ұлылар һәм балалар арасында бек көп шундай аңлашылмаушанлыклар келіп шығады. Әйдәге шуларның берсен қарап өтик. Улым, кеттіге, бәрәңге қозырға. Зачем мне твоя картошка, атием? Эх, аңласаң есен барысында. Когда мы были молодыми, 20 шилек бәрәңгіні за час садили. Через лет 16 я стал чуть старше, 20 шилек не стали чуть сложнее даваться. И пусть годы летят, их уже не вернешь. И пусть уже бокчана да утам и молодежь. Биля вартуанан мы полночи не спим, зато потом зимой шуберенгены мы едим. Бесплатно! Так что тут крагыңны, ол шилегіңні кеттіге бәрәңге қозырға. Һәм ахырда нәрсә әйтеп үтәсе килә 19 гасырда мәктәпләрдә француз телен өйрәнү популяр иде. Һәм безгә французлар һөҗүм ясады. Ә менә 20 гасырда немец телен өйрәнергә актуаль иде. Безгә немецлар һөҗүм иттеләр. 2 ел элек Татарстан мәктәпләрендә татар теле сәгатьләрен кыскарттылар. Кемнәрдер бездән куркалар ахыры. Бум командасы, рәхмәт. Алабуга шәһәре Бум КВН командасы. Карыйбыз жюри әгъзаларына. Бүтән игътибар һәм инде нинди смайликлар куясыз микән? Елмаябыз. Булат та елмая. Илнас йоклап китте. Юк, елмая. Барысы да елмая торган смайликлар. Яфарин. Әйдәгез, бір-ике сүз егетләргә. Бір-ике сүз. Алмаз абый. Ничек сезгә? Булат Байрам. Мен эшләптер чыгыш барышында теге смайликка күбрәк игътибар бирә башлаган идем, инде уйлый башлаган идем шуның турында. Менә бу алып баручы егетнең исеме Айнур, молодец. Айнур тартып чыгарды һәм җегетләр бераз гына теге карарак юмор бар. Үзегезнең чыгышларыгызны бераз гына карагыз әле, яме әз генә бар дим. Ә булай Айнур молодец. Молодец, Афарин, Айнур һәм Бум КВН командасы. Алмаз абый. Менимчә, бу урысча сүз белән әйткәндә турырак килер, настоящий КВНская команда. Әйе, шун. Егетләр, рәхмәт сезгә. Сәхнә артына узыгыз. Менә шулай итеп безнең сәламләү конкурсы ахырына якынлашты. Һәм инде без икенче конкурска күчәбез. Ул да булса импровизация. Барлык командаларны сәхнәгә чакырабыз. Импровизация конкурсы. Кадерле дуслар, без оештыручылар йолдызларның инстаграмына кирип, ниндидер кызык фотосурәтләр алып,
Хәзер аларны экранда күрсәтәбез. Инде безнең командалар шул фото сурәтләргә кызык комментарийлар әйтергә тиеш. Әйдәгез, башлап җибәрәбез. Беренче фото сурәт, импровизация конкурсы. Җавабыгыз тиз. Уйга килсә, шулай ук тиз чыгып әйтегез. Алабуга Бум КВН командасы. Уртагызга басып теләк теләсәм ярыймы? Алкышлыйбыз, әлбәттә. Так. Авыл кабартмалары Зей. Рәсим, кая син? Кайсы кайында син? Авыл кабартмалары иде бу. Сибай шәһәре, әйдә. Миниханов әйтейін тапқан. Ярый. Икенче фото сурәтне карыйбыз. Миниханов өзіне қызлар тапқан. Илнас үзен күреп көлә рәхәтләнеп. Ярый. Шистай. Безнең авылдан күбрәк. Менә. Зей. Салават Зәкиевич, мин утынны кисеп жара бетердем, рәсим бер каяда юк. Шәп. Әйдәгез, Алабуга. Охо, булардан бит ничә гитара ясап була. Әйбәт, әйбәт. Икенче, өченче фото сурәткә күчәбез. Игътибар экранга. Ага, менә. Так. Зей. Әтәш менгән киртәгә, кикерику гитәргә. Нигә моңа хәбәр килми армияга китәргә? Авыл кабартмалары. Әстәгъфирулла. Наконец-то безнең кешебез. Так, тагын бер тапкыр Зей. Радик, картаям дип, уфтанма, уфтанма, уфтанма. Әйдәгез, Алабуга. Таныш булугыз, Эльвина Греевна. Кызык. Зей. Шәшем бар, әлхәмдүлилла, тик үзем карт, әстәгъфирулла. Ярый, әйдәгез, икенче фото сурәтне күрсәтик, игътибар экранга. Менә. Ага. Татар малай монда утыра ул. Бря. Так, уйлыйбыз. Татар малай турында. Әйдәгез, Шистай. О, хоть что ты поняла. Палац, как у меня в деревне. О. Монда да аңлый башладылар юморны. Әйе. Исәм, здравствуйте. Здравствуйте. Татар КВН-на беләсезме? Татарлар гына түгел, барлык кешеләр дә килә. Тиздән менә наушник ясарбыз с переводчиком у нас, да, в планах. Нормально все? С двух сторон? Окей. Зей районы әйдәгез. Авылда әбидә изи. Алабуга. Яңа татар бию өйрәнәм, дөрес эшлиме? Мин карагыз әле. Авыл кызлары, әйдәгез. Искелми бугай. Игътибар экранга, ага, менә. Так. Уйлыйбыз. Монда дагын бик таныш кеше. Күреп торабыз. Каршы алабыз Зей шәһәре.
Yok, men anlamadım. Kim ol? Ruslan. Ruslan һәм Ләйсән дип язылган бит. Так. Бум Алабуга. Хатын, кухня, әнә тегендә. Зей. Товарищи, бәйрәм. Тагын бер җавап. Бум Елабуга, Алабуга. Направо пойдешь, Лейсен найдешь, налево пойдешь, налево не ходи. Дөрес. Ярый, моның белән безнең фотосурәтләр импровизациясе тәмам. Импровизацияның икенче өлешенә күчәбез. Ул инде әлбәттә жюри әгъзаларыннан 1-2 сорау. Булат Байрамовның бар җавабы. Сорауы. Тәмле көрәш тапшыруын берләштереп, шоу бизнес бераз гына сәясәткә кереп шундый сорау бирәсем килә. Тимати Собянин исәнлегенә дип бургер мөкмәкче булган иде. Каплап куймакчы, хәтерлисез бит? Ә сез Рамил Агдеев исәнлегенә нәрсә мөкергә әзер? Так. Сорауны үзең аңладыңмы? Рамил. Бик әйбәт сорау. Ашау турында. Ә сез Рамил Агдеев исәнлегенә нәрсә мөкергә әзер? Шаурмичный. А вы за здоровье Рамиль Агдеева что мыкать готовы? Я ведь опять ничего не поняла. Но мне сказали передать Эйе. Аңладым. Рәхмәт. Ә сез Рамиль Агдеев исәнлегенә нәрсә мөкергә әзер? Рамил өчен барсын да бөгәргә әзер. Бөгәргә әзер. Бөгәргә әзер. Рәхмәт. Зей районы минем яраткан район хәзерге вакытта. Так, Алабуга калды безнең. Әйдәгез, егетләр, бум КВН командасы. Ә сез Рамиль Агдеев исәнлегенә нәрсә мөкергә әзер? Мин сабан туйда пылесос өчен көрәштем, Рамил өчен вообще порву. Рәхмәт. Рәхмәт Булат. Менә тагын бер тапкыр, әйдәгез, сөйләшеп алыгыз. За здоровье Агдеева что мыкать готовы? Ну, в мечеть схожу, наверное. Җитеп тора. Сезгә җиттеме? Җиттеме? Ярый дуслар, алкышлар бирик командаларга. Алкышлыйбыз командаларны. Импровизация бәйгесе тамам. Һәм инде хәзер әйдәгез командаларны бәялибез. Шулай ук смайликлар белән, әйме? Нәрсә булып бетер. Әйдәгез, беренче булып безнең Сибай шәһәре Башкортстан. Әстәгъфирулла КВН командасы. Моңсу, елмая торган Моңсу, һәм тагын бер Моңсу смайлик. 4 Моңсу смайлик, берсе елмая. Фәрида апага ашады. Давам итәбез. Икенче команда безнең Зей районыннан. Авыл кабартмалары 5 смайл. Һәм инде бергә шутласаң 10 елмая торган смайл һәм безнең авыл кабартмалары ярым финалга үтәләр. Әйдәгез алкышлыйларны. Давам итәбез. Әйдәгез хәзер бәялибез тагын бер команданы. Әйдәгез Чистай районы авыл кызлары КВН командасы. Моңсу смайл, елмая торган Моңсу һәм елмая торган смайл. Илназ Сафиуллин шулай ук куя. Рәхмәт бик зур. Һәм инде безнең тагын бер команда Алабуга шәһәре бум КВН командасы. Шулай ук 5-се дә елмая торган смайл. Һәм инде шулай ук котлыйбыз сезне бум КВН командасын. Сез дә ярым финалга үтәсез. 2 команда бум Алабуга һәм авыл кабартмалары Зей ярым финалга туры үттеләр. Шуның белән безнең
ширек финалның бірінші өліші ақырына якынлашты. Сезгә бик зур рәхмәт. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Хоп, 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 хоп.